Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Гыйнвар айының 2 җомгасында сезнең белән туры эфирда гадәттәгечә мин Миңназым Сәфәров булырмын. Татарда кино сәнгате юк дип зарлана торгач, үзебез дә сизмәстән аның барлыгына инанып, елдан ел яңа фильмнар карау бәхетенә ирешәбез. Яу фильмы да шундыйлардан булды. Татар тарихына караган комедия тамашачыны җиңел генә алымнар белән бүгенгесе турында уйланырга мәҗбүр итә. Көлдереп, тарих сабакларын үзләштерергә этәрә. Татар кинолары рәтенә тагын бер фильм Яу фильмы стәлү һәммәбез өчен дә сөенерлек вакыйга булды дип әйтергә сәбәп бар. Без бүген студиягә фильмның сценарий авторын, телевизор караучыларга яхшы таныш булган Альберт Шакировны чакырдык. Хәерле көн, Альберт әфәнде. Хәерле көннәр. Фильм төшерү, ипи пешерү шикелле генә түгел бит инде ул, әйме? Директор тарихи комедия дип әйтәбез бу очракта, әйме? Тарихи киемнәр, тарихи биналар табу безнең заманда авыр булмадымы? 14нче гасыр. Бик авыр булды шул, без бик җиңел генә карап тотынган идек. 2016 ел иде. Ул вакытта тәҗрибә юк, ләкин теләк көчле, амбициялар көчле дип әйтик инде. Тарихи фильм дип әйтү бик үк дөрес тә булмас, ул тарихи декорацияләрдә төшерелгән фильм. Анда әйе, ханнар заманы турында сүз бара, Әстерхан һәм Казан ханлыклары турында сүз бара. Мәскәү князьлеге дә күренеп ала дип әйтик инде, Мәскәүнең князе белән. Ләкин менә шуннан калганы инде аның тарихка кагылышсыз әйберләр. Шуңа күрә без инде шартлылыкка китәргә мәҗбүр булдык. Иң беренче чиратта шул киемнәр һәм декорация ягыннан да. Аны табып бетерә торган, түзеп бетерә торган гына түгел. Гаражда төрмәдә ясадык. Марый урманын бик галәмәт үтеп булмаслык урман итеп тә күрсәттек. Кар урман итеп инде дөресрәге посадкаларны, менә юл буендагы посадкаларны урман итеп тә күрсәттек. Марый урманыннан инде убырлы каршы яши торган шундый әкияти урманда ясадык. Шуңа төрлечә хыялланырга туры килде. Фильмдагы шартлылык бер яктан шуның белән дә бәйле. Хәтер ялгышмаса, фильм бит үзегез дә әйттегез, 16нчы елда эшли башладык дидегез, 18нче елда үткән мөселман киносы фестивалендә дә күрсәтелде, әйме? Анда кайбер тәнкыйтьчеләрнең әйтүенә караганда ул эшләнеп бетмәгән булган әле, әйме? Ул вакыттан соң нинди үзгәрешләр керде һәм ни өчен ул шул вакытта прокатка чыкмады? Чөнки мөселман киносы фестивалендә җиргән бер кешеләр аны карарга мөмкиннәр, кемнәрнең колагына да кермичә калды ул Яу фильмы. Менә бүген ишетүчеләр дә бардыр әле тамашачылар арасында. Шулайдыр, аны бик көтүчеләр дә бар инде. Аеруча шул фильмны төшерүдә катнашкан кешеләр. Ул вакытта күрсәтелде ул, анда аның урыны белән музыкасы, урыны белән теге титрлары дип әйтик инде. Тәрҗемә ителгән өлешләре әзерләнеп бетмәгән иде. Аннан соң ул яңадан монтажланды. Ул ярый суык кыскартылды. Режиссерның теләге белән безгә динамика кирәк дип ул режиссерларның яраткан сүзе булса кирәк инде. Шуңа ул менә кысылганрак, шундый дөрестән дә темпы тизрәк булган фильмга әверелде. Ләкин төп вакыйгалары, төп персонажлар һәм мәгънәсе шул килеш калды. Ни өчен ул чыкмады? Ул дөрестән дә фестивальгә килү бит инде ул нәкъ менә шуның белән бәйле, башта шундагы аудиториягә күрсәтү, инде нәкъ менә кино өлкәсендә кайнаган кешеләргә күрсәтү, аннан соң инде шул трамплиннан файдаланып прокатка чыгу. Киңәйтү. Әйе. Ләкин прокат удостоверениесе беренче чиратта ул махсус документ булырга тиеш, бөтен монтаж листлары, бөтен килешүләре һәм башкалары белән Мәскәүгә барып эшләнә торган документ аңа әзерлек күпмедер вакыт алды һәм икенчедән кая һәм ничек итеп чыгарырга. Тамашачыны, безнең тамашачыны кайдан табырга. Кинотеатрлар бар, кинотеатрлар районнарда да бар, ләкин аларга былай гына флешканы тотып килеп кирип булмый инде. Концертлар куеп йөргән кебек кенә җиңел итеп эшләп була торган әйбер түгел. Анда инде дистрибьюторлар дип әйтик, шушының белән шөгыльләнүче кешеләр белән дә эшләргә кирәк, я татар кино белән, я инде менә мондагы шәһәрләрдә булган зур кинотеатрлар, федераль кинотеатрлар белән эшләргә кирәк. Менә шунда без инде төртелеп калдык һәм аңладык. Без керткән акчаларны, керткән тырышлыкны мондый юл белән кайтара алмаячакбыз. Беренчедән, икенчедән без тамашачыны китерү-китермәүне шулай ук менә хәл итәбез дип әйтә алмыйбыз. Мондый юл белән эшләгән вакытта. Шулай итеп тегеләй итеп карадык, сөйләшеп карадык. 18нче ел, 19нчы еллар турында сүз бара, әйме? Бүген түгел, мәсәлән, Ягәш фильмының тарихын беләбез без, әйме? Ул инде бүгенге көндә якынрак иде монда, әйме? Әйе. Әле сукмаклар салынмаган, әле юллар ярылмаган. Ул
вакытта. Шуңа күрә без тырышып карадык. Бар әлбәттә без алабыз фильмыгызны, ләкин мәсәлән 100 меңгә безгә бирәсез дә хокукларыгызны, без менә әйләндереп кайтабыз. Матур гына әйтеп дип әйтәләр. Ләкин без ул вакыттан гариза булмадык. Менә шуның белән хәзерге көнгә кадәр килеп җиттек инде. Көтә дип әйтик, юлларын эзли. Без бүген тамашачы җиңеләйде дип әйтәбез. Ул шуннан да шулай инде. Газеталардагы җитди язмаларны укымый дип әйтәбез. Китаплар umuman кирәкми дигән фикер әйтүчеләр дә бар. Китап нәрсәгә ул гаджет барында, интернет барында дип әйтәләр. Менә бу эстрада турында әйткән дә юк инде. Безнең кинобыз да шул якка борыла дип уйламыйсызмы? Кешегә ярар өчен, кешене җыер өчен бит аудитория кирәк, бит ничек теләсәң теләмәсәң дә. Сүздә юк. Кызганыч, әмма бу шулай. Бу факт бүгенге көндә. Һәм шушы фильмдагы кыланышлар белән дә, ул фильмда катнашучылар белән дә без барыбер дә шул эстрада сәхнәсендә йөрүчеләр аша аудиториягә бару юлын эзләдек инде. Шуңа күрә анда катнаша Монча ташының төп составы дип әйтик. Шуңа күрә анда Салават Фатхетдинов та күренеп ала, Салават Миниханов та күренеп ала, шуңа күрә анда Илсия Бәдретдинова да өстәлде. Әле менә быел фильмга өстәмә сәхнәләр дә төшердек без. Чөнки менә шыгасы бар, тагын кемне өстәп булыр, ничек итеп яхшыртып була дип без барыбер дә менә шул эстрада ягына таба карыйбыз. Чөнки не хикмәт әлеге көндә барлык татар телле аудитория ул шунда. Мәдәни тормыштагы төп яңалыклар теге яисә бу чорда һәр вакытта дип әйтик әле эстрададан килеп тора. Театрның яңа сезоннары ачылу бер тапкыр булып ала да, елга бер, шуның белән онытыла премьералар. Эстрада даими. Яңалыклар шунда, аудитория шунда. Шуңа күрә әлегә шушы юл белән барып карарга булдык. Һәм менә фильмга состав җыю шуннан, аларның аудиториясенә өметләнеп, бәлкем Монча ташы белән без йөреп кайтырбыз дигән хыялда бар иде безнең баштарак фильмны эшли башлаган вакытта, ләкин ул хыялда чынга ашмады. Тамашачының җиңеләюенә килгәндә, әйе, гаджетлар шулай корылган, ул гаджетларда социаль челтәрләрдәге алгоритмнар шуңа корылган, 15 секундлык видеолар күп дигәндә. Һәм кеше 15 секунд саен бер яңа хис алып тора. Берсен карап кызгана, берсен карап ачулана, берсен карап җылый. Әйе, берсен дә дәртләнеп китә, шәрә хатын-кыз күреп. Менә шул 15 секунд саен. Менә шул 15 секунд эчендә ул нинди дә булса хис алмый икән, аңа инде кызык булмый башлый. Аның гел күңелен ачып торырга кирәк. Бу менә социаль челтәрләрнең бер начар ягы дип әйтим инде. Яхшы яклары да бар, сүз дә юк, ләкин күпчелек, менә 90% кеше ул менә шушы бармак белән сыпырып утыру инде. Фильмнарга һәм җитди форматларга киләбез икән, ул гәҗитләргә, китапларга, анда бит инде уйларга, вакытны уздырырга кирәк, һәм теге хис тусын өчен синдә әле башта бераз теге орлыгы булырга тиеш, ояткысы салынырга тиеш, укып, эчтәлегенә кереп, атмосферасына кереп, аңлап, шуннан соң аха дигән бер катарсис булырга мөмкин. Бу проблема. Башны уйлатырга кирәк. Бу проблема, дөрестән дә проблема. Менә бу чордан без айнырбыз дип уйлыйсызмы? Чөнки без чыннан да кай вакытта бала чага шикелле эйфорияга бирелеп китәбез. Менә бала чагага уенчык биргәннән соң ул аның белән уйный, ата-анасын тыңлау турында уйларга да мөмкин түгел инде ул, әйме? Ватканчы яки анан туйганчы уйный ул, әйме? Без дә менә туймабыз дип уйламыйсызмы сез менә? Туярбыз шикелле һәм туя башладык шикелле бүгенге көндә. Форматлар үзгәрмәгәнгә инде байтак вакыт эстрада булмасын, ниндидер чыгышлар булмасын. Инде теге сценарий язучы кешеләр гел әйтә инде, яки драматурглар гел әйтә. Менә спектакльгә, пьесага кертеп булырлык барлык сюжетлар, алар анда бармак белән санарлык. Менә 12-15 шундалар. Төп сюжетлар. Менә шулар арасында һаман да йөреп торабыз инде без гасырлар буе дип. Анда инде барысы да билгеле. Шул ук эстрадада форматлар билгеле. Үзе җырлый, үзе сөйли. Яки ирле хатынлы. Ирле хатынлы, әйе, алар чыгып сөйлиләр, гаилә тормышын сөйлиләр, яңалыкларын шунда, бала чагын сөйләп алалар, әбиләрен, бабайларын сагынып алалар. Менә шундый форматтагы концертлар бүгенге көндә дә. Ул инде туйдыра башлады. Ул аның үзгәрмичә хәле юк. Эстрадада бер төрле нигә килеп җитте. Шиккә, бусагага килеп җитте дип әйтәм инде. Хәзер атлап чыгарга кирәк. Мин өметләнәм инде ул баскыч югарыга таба илтәчәк дип әйтәм инде. Ул бусагадан соңгы баскыч дип өметләнәм. Шуңа күрә тамашачыны гел алай җиңелчә әйбер белән генә, бер төрле әйбер белән генә тутып торып булмастыр. Тую дигән әйбер бар, сер түгел. Концертларга тамашачы җыюда авыр бүгенге көндә, спектакльләргә, театр биналарына тамашачыны китерүдә шулай
җиңелләрдән түгел. Инде теге зур олпат театрлар эшли ала. Моны аңа инде теге традиция буенча киләләр дип әйтик инде. Камал театры кебек театрларга, ләкин барысы да алай ук эшли ала дигән сүз түгел. Һәм монда мәдәният өлкәсенең һәм шул театрларның гына гаебе бар дип әйтмәс идем. Бу инде менә тамашачының бер төрле аморфка әйләнә башлавы. Чөнки әлеге дә баягы гаджетлар, телевизорга ук килеп тоташкан интернет, анда инде бөтен дөнья ачылып ята. Бүгенге көндә информация, контент, мәгълүмат дигәнгә кытлык юк. Шуңа күрә Яу фильмын ни өчен карарга кирәк дип саныйсыз? Чөнки кайбер менә ишеткәннәр дә инде бүген сөйләшүдә тарихи комедия дип әйтсәләр дә, тарих миңа кызык түгел инде ул. Хан заманындагы әйберләр безгә нәрсәгә инде дигән фикер туарга мөмкин тамашачыда. Менә шуңа күрә ни өчен карарга кирәк менә бу фильм? Безнең тарихи декорацияларга кирип китүнең тагын бер сәбәбе ул бүгенге көн турында сөйләшү өчен иде. Ул хәзерге заман дип кенә әйтеп булмый, 18нче ел эчендә, 16нчы ел эчендә, 1918нче ел эчендә, аңа кадәрге гасырлар эчендә бер үк әйберләр. Кеше мөнәсәбәтләре үзгәрми димәк. Кеше мөнәсәбәтләре үзгәрмәй. Һаман да шул комсызлык, акча, ашау, көнчелек, уңай якларын карасак инде мәхәббәт, милләтеңгә хезмәт, халкыңа, балаларыңа карата ниндидер тырышлык дип әйтик инде, булсын, яшәсен дип эш коручыларда җитәрлек бит инде. Алар менә шуннан башкасы юк аның. Электә шулай булган, хәзердә шулай булган. Электә хан заманында да дин дип, милләт дип борчылучылар, тел дип борчылучылар, безнең йолалар, безнең җир дип борчылучылар булган. Алар хәзердә бар. Электә булган бөтен нәрсәсен акчага сатып җибәрергә сәләтле кешеләр бер нәрсәгә карамастан, алар хәзердә бар. Шуңа күрә тарихтан ала торган сабаклар бик күп булды рәсемгә әйткәндә. Әлбәттә без фильмда инде менә бу шулай, сез шулай яшәгез дип әйтергә теләмибез. Бераз игътибар итеп карагыз әле теге. Ерактанрак, фәлсәфиерәк караш ташлаган вакытта тарих ул кабатлана. Әйдәгез бу урында хәзер фильмның тизерын карап китик әле, чөнки бүрәнә аша бүрек куйганча әзрәк кенә булса да теге ачып күрсәтик пәрдәне. Килешәм. Күз алдыгызга китерегез. 15нче гасыр. Казан, Әстерхан ханлыклары шәшәк аткан җир. Ике ханлык арасында низах бара. Туктале әбри. Нинди 15нче гасыр? Нинди низах? Кем хәтерли дә кемгә хаҗәт ул? Моны кеше карамаячак. Тарих бит. Касса бит әбри. Касса. Ханны кем уйный? Тарихы белмим. Яс. Гамил Әсхәдулла. Монда ят калаклар булырга мөмкин. Икенче хан Искәндәр Мотыйгулла. Biz alarını kırıp bitirecekbiz. Яздыңмы? Яздым. Ә яугирләр? Толстой белән Кызгынчинский. Тут bu uyuşmasa. Дуслык һәм мәхәббәт. Батырларның данлы сәфәре, яу, тарихи чынбарлык. Кирәкми әбри. Халыкка ул кирәкми. Халыкка эстрада һәм йолдызлар кирәк. Аңлыйсыңмы? Яс. Салават хан мәҗлесендә. Ул вакытта бит Кино төшерәсең килсә яз. Значит, Салават Фатхетдинов, Салават Минниханов, легенда булды, блогер булды, бер кассовый да кирәк. Илсия. Молодец. Шәриш. Бүгенге заманда майдан мишыгына бер тишеккә дә кирип булмый. Һәм бу киноны концертта күрсәтергә кирәк. Йолдызлы концертта. татар киносы белән алай кыланырга ярыймы соң? Эй, татар киносы ниләр күрми, әбри. Татар киносы ниләр күр. Мондый киноны һәм мондый концертның әле гомердә дә булганы юк иде. Көтәбез. Менә шундый тамаша. Ни өчен яу фильмы менә хәзер тәкъдим итәргә булдыгыз? Һәм гомумән бу тамаша турында тәфсилләбрәк сөйләп күрсәтсәгез иде. Чөнки 12-сында булачак, 18нче январь көндә булачак тамашаны, әнә әйткәнчә, аңарчы күрелмәгән тамаша дип әйтәбез, име?
Тұрып қарайбыз да енді әлі де өзіклерін қарап отырдым. Бик көп хезмәт кергән. Аның инде теге моторрак кадрлары дигән кирә инде әлбәттә тизерга, тик шулай да анда бик күп хезмәт декорация ягыннан, катнашучылар ягыннан. Шуңа булай гына калдырасы килми. Әлеге продуктны, дип әйтик, әлеге фильмны хәзер эшләнгән булса, ул башкачарак булыр иде, сүз дә юк, тәҗрибә башкача, шоры башкача дип әйткәндәй, мөмкинлекләр башкачарак. Ләкин бу фильмда 8 ел элек төшергән дип әйтерлек түгел. Ул теге на уровне татарча әйткәндә. Тамашачыга юл эзлибез бит инде әлеге дә баягы. Шуңа күрә эстрада аша кирергә булдык. Бу юлы да монда инде фильмның иң яхшы өзекләре кергән. Кино-концерт дип әйтик инде. Җыелабыз Уникска, бу фильмны тәкъдим итүдә булачак үзенә күрә, һәм менә шундый уен көлкеле, җырлы һәм кинолы тамаша. Һәм тамаша барышында без менә үзебез үк егетләр белән иҗат төркеме буларак татар киносы нинди булырга тиеш дигән сорауга җавап эзлибез. Ниләр күрми дигәне шуннан килеп чыга инде. Ярар без аны төшерәбез. Тамашачыга ничек барып җитәргә? Тамашачы кабул итсен өчен һәм даими рәвештә йөрсен өчен һәм бу фильмнарга киләчәктә төшереләчәк фильмнарга да керткән акчалар кире кайтып, яңа фильмнарга нигез салсын өчен без ничегрәк итеп эшләргә тиеш, нинди юллар аша барырга тиеш дигән сорауга җавап эзләү. Тамашасы концерты инде буласы 18 көнне біз әле дә булса уйланабыз. Сценарий, тамашаның сценарий әле дә булса менә тере материя булып ятып тора. Чөнки әкият сөйлисе килми чыгып, күңелдәгесен дә әйтәсе килә, халыкка аңлаешлы итеп тә әйтәсе килә һәм теге нәрсәдер. Гадәти концертка да ясыйсы килми. Гадәти концертка ясыйсы килми. Шуңа күрә менә әлеге дә баягы Салават Фатхетдинов яңадан безнең белән бер сүзсез киләм дип әйдәгез күтәреп алыйк дип шундый йолдызлы состав белән дип әйтик инде. Рамил Шарапов та буласы Шәрәпҗан образы белән үзенең Илсур һәм Гөлназ Шәрипҗановлар, Иркә буласы менә шундый матур состав белән Алла бирсә тәкъдим итү кичәсендә уздырабыз. Әле соңрак тагын ялгышмасам март айларында безнең Чаллыда да концерт булачак. Бу шулай ук инде менә җайлап аудиториягә әйтү, бу фильм чыга дип җиткерү. Анса әйбәт, әлбәттә, ләкин менә шуны караганнан соң кешедә һич уянырга тиеш бит инде. Теләк дөресрәге. Мин бу киноны карыйсым килә, тулысынча дип. Аны карау мөмкинлеге каян ничек булырга мөмкин кешедә? Хәзер без уйлыйбыз сылтама аша. Бөтен кеше барыбер дә гаджетларда, бөтен кеше интернетта дигәндәй, шушы фильмны теләүчеләргә әлбәттә инде билет бәясен урнаштырып, нәкъ менә сылтама белән җибәрергә. Ничектер зур залларны тутырырлык һәм ел буе прокат системасында тутырлык мөмкинлек юк. Берничә ай эчендә бөтен теләгән аудиторияны бер кырыйга җыеп бетерү мөмкинлеге шулай ук юк. Менә булган Микулай фильмының, Ядәш фильмының прокатлары безгә бүгенге көндә дә күрсәтеп тора. Шуңа күрә без инде менә шушы сылтама аша, интернет аша эш итеп карарга булдык. Мондыйрак тәҗрибәләр, мондыйрак талпынышлар булып карады. Алай теге бик ишетелмәсә дә, төрле контентны шулай итеп җибәреп карадылар. Менә калса интернет аудиторияны әле селкетеп булырга тиеш. Һәм шул хисапка без инде 5000 кешене бер залга җыя алмасак та, фильм дип, фильмны карагыз дип, әкренләп, ипләп аудитория туплау мөмкинлеге бар дигән сүз. Без шул өметтә. Амин, шулай булсын. Алга таба да шулай булсын һәм заманасына күрә розасы ди нишәтәбез. Җаен табырга кирәк, юлын табырга кирәк, шулай эшләргә кирәк. Уңышлар сезгә. Зур рәхмәт. Тормышның теләсә кайсы юнәлешендә сокланырлык эш нәтиҗәләре күрсәткән татарның кино сәнгатендә дә төшеп калганнардан булмасына ышанган хәлдә бүгенгә сезнең белән саубуллашам исәнлектә күрешик.